Исәнмесез, кадерле дуслар. Сезнең белән яңалыкларга бай булган шоу-без тапшыруы һәм мин аның алып баручысы Ландыш Нигъмәтҗанова. Бу тапшыруда Вадим Захаровның тешендә энә торып калган. Миннеханов, Шаймиев һәм Салават Акбарс командасының юбилеена нинди бүләк ясаганнар? Айрат Ильясов ни өчен кан бирә? Булар һәм калганнар киләсе сәгатьтә. Күптән түгел Вадим Захаров теш сызлау сәбәпле табибка мөрәҗәгать иткән. Теш табибы яшь кенә егет укол кадаган, кырган, энәләр тыгып, мышьяк салып 1500 сум акча алган. Һәм киләсе очрашуга кадәр Вадим белән табиб саубулашкан. Ләкин концертлар белән йөреп, җырчы мышьяк турында бөтенләй оныткан. Бу юлы Вадим республика хастаханәсенә барган һәм табиб апа сүзеннән коты очкан. Баксаң, беренче тапкыр дәвалаганда тешендә энә сындырып калдырганнар. Куанычка, җырчыга бик уңышлы тешен дәвалыйлар һәм әлеге вакытта ул зарларым юк дип белдерде. Sin meni kilding meni şol sin meni kilding meni sin meni kilding meni şol sin meni kilding meni Raza gele iştarmaklı anın birisi sin meni anın birisi sin meni Basselestanuka istanar istanda Basselestanuka istanar istanda Sizden için yine yaşayım Sizden için yine yaşayım Çoşu Tataristanda Basselestanuka istanar istanda Basselestanuka istanar istanda Sizden için yine yaşayım Sizden için yine yaşayım Çoşu Tataristanda 2016 елда Акбарс хоккей командасы 60 еллык юбилейын үткәрә. Шул сәбәпле санаулы гына тиражда календарь басып чыгаралар. Татарстанның танылган йөзләре махсус шушы календарь өчен фотосессия үткәргәннәр. Календарьның битләрендә Миннеханов, Шаймиев һәм Салаватның сурәтләрен күрергә мөмкин. Шулай ук бу календарьда спорт министры Владимир Леонов, Татарстанның дәүләт советы спикеры Фәрит Мөхәммәтшинның фотосурәтләрен күреп булачак. Бу фотосессиядан кадрларны Минтимер Шаймиевның Instagram шелтәрендә күрергә мөмкин. Календарьның бәясе инде билгеле 700 сум. Kodaştırgan kurbanlarım için Tuğaylarım için yaratan Tuğaylarım seydaşlarım için Celillerim için yaratan Tuğaylarım seydaşlarım için İlhamlarım için yaratan Дуслар, хәзер Башкортстанда һәм Татарстанда яшәүче барлык милләттәшләребез өчен тетрәндергеч хәбәр. Бу атнада 26 гыйнварда безнең арабыздан Татарстанның һәм Башкортстанның атказанган артисты Вәсилә Фәттахова китте. Төрле хәбәрчеләр сүзе буенча, Вәсилә бала табу йортында җан биргән. Вәсиләнең язмышы җиңелләрдән булмады. Ул сеңлесе белән яшьли ятим калса да, язмышның сынауларына бирешмәде. Барлык киртәләрне үтеп, Татар эстрадасының якты йолдызы булды. Яраткан җырчыбыз Вәсилә, авыр туфрагың җиңел булсын, урының җәннәттә булсын. Син һәм синең туган як, әйтелмәгән мәхәббәтем, кыз бала, ялгыз миләш кебек җырларның мәңге безнең йөрәкләрдә яшәр. ТНТ каналы туганнарының, якыннарының, дусларының зур кайгылары белән уртаклаша. Кызганычка каршы, мин сезгә тагын бер күңелсез хәбәр җиткерергә мәҗбүр. Болгар кызлары төркеменең беренче составындагы Альбина Мусина да яман шир авыру тапканнар. Бу вакыйгага битараф булмаган артистлар ярдәм итү максатыннан 4 февральдә Сәйдәш мәдәният йортында концерт куячаклар. Билетларны 8-927 437 0891 номерына шалтыратып сорарга мөмкин. Акчалата ярдәм итәргә теләүчеләр Альбинаның Сбербанк картасына күчерә ала. Картаның номерын сез әлеге вакытта экраннарда күрә аласыз. Дуслар, Альбинаның кайгысыннан читтә калмыйк, ярдәм кулын сузыйк.
Дуслар, исегезгә төшерәм. 2 апрельдә Пирамида концертлар залында язның иң масштаблы вакыйгасы узачак. TMTV каналының бүләкләү тантанасы. Популяр артистлар, иң яхшы хитлар бер сәхнәдә. 100дән артык номинант. Бары тик санаулылар гына TMTV каналының премиясына лаек булачак. Кем бәллүр статуэтканы яулар әлегә билгесез. Бары тик концертка килүчеләр бу вакыйгага шаһит булачак. Кабатланмас шоуны күрми калма. Билетлар инде сатуда. Концерт Билетти һәм Кассир.ру сайтларында карагыз. Белешмәләр өчен телефон 297 43 77. TMTV каналында топ-клип тапшыруын алып баручы Айрат Ильязов кан бирергә җыена. Җырчының дусты 2 ел рәттән канындагы плазмасын бирә икән. Айрат аннан үрнәк алып шулай ук эшләргә җыена. Бу төрле авырулар белән авырган кешеләр өчен генә ярдәм түгел, бу плазманы биргән кешенең организмы өчен дә файдалы. Чөнки плазманы алган чакта кан чистарып кире организмга кайта. Әлеге вакытта Айрат анализлар биреп йөри. Анализлар яхшы булса, аена 2 тапкыр кан бирергә җыена. Сиңа нәрсә булды, әйт инде оялыма, авылны сагындың, кайтыйк дисең ялда, бергә каршы килмим, дөресен әйткәндә, үзем дә бик телим. Әйдәгез бергәләп! Авылга, авылга, шәһәрдән кайырга, авылга, авылга, тынычлык табырга, авылга, авылга, табигать янына. Татар эстрадасының иң романтик җырчысы Илназ Сафиуллин ремонт мәшәкатьләре белән мәшгуль. Җырчы ванная һәм гардероб бүлмәләренең концепцияләрен, схемаларын Instagram шилтәренә сала һәм подписчикларыннан киңәш сорый. Соңгылары киңәшләргә бер дә саран түгелләр. Әле күптән түгел генә җырчы шул ук Instagramга кровать сайлап йөргән фото сурәтен салды. Шушы сурәттән без Илназ концепциясе һәм сурәтләр стадиясын үтеп ремонт эшләренә күчкән дигән фикергә киләбез. Илназга җиңел булмаган эшендә уңышлар телибез һәм аның җырына күчәбез. Рәхмәт, эритеп яндыра күңелемне, рәхмәт. Битараф шәмнәрен, рәхмәт, тәкъдирең мәхәббәт, хәйләседер, ишекләрен ачак, тик серләрен шикле. Рәхәт, җаныңа сәяхәт, чарасыдыр, ахыр чиктә татлы, елмаюың бәрәкәт. Кил, кил, һәм яңадан рәхмәт, исемең мәхәббәт, җәймәседер, кабат урый түрә, җылы юрганына. Белмәдек, белмәдек, язмыш бүләк иткән тормыш серләрен. Килмәдек, килмәдек, юл шатында күрдем синең эзләрен. Сизмәдек. Шоу-биз тапшыруның гадәте буенча һәр атна сайын без сезгә премьералар тәкъдим итәбез. Без стабильлек яклы. Димәк, гадәт буенча гадәти булмаган клипны каршы алабыз. Бер күрүдә сиңа гашык булдым, гашык булып яшимен әле дә. Шундый назлы карашларың синең, наз булганга яшәүм ямле дә. Яратам мин сине җаным, бар назымны бүләк итәм. Бул әле минем яннарымда син гел иркәм. Яратам мин сине җаным, бар назымны бүләк итәм. Бул әле минем яннарымда син гел иркәм.
Башкаларны күрмей яшим хәзер, бергә чакта рәхәт шул җаныма. Җырларымда минем саф хисләрем, кадерлемә сөйгән ярыма. Яратам мин сине җаным, бар назымны бүләк итәм. Бул әле минем яннарымда син гәлергән. Яратам мин сине җаным, бар назымны бүләк итәм. Бул әле минем яннарымда син гәлергән. Bir күрдә сиңа гашыйк булдым, гашыйк булып яшимен әле дә. Өзелепләр яратуым сине, яшәүнең мәгънәсе ямыда. Яратам мин сине җаным, бар назымны бүләк итәм. Бул әле минем яннарымда син гәлергән. Яратам мин сине җаным, бар назымны бүләк итәм. Бул әле минем яннарымда син гәлергән. Бул әле минем яннарымда bir күрдә сиңа гашыйк булдым. Бу атнада безнең команда эстрадабызның чынлыкта оригиналь һәм кабатланмас җырчысы Элвин Грей белән очрашты. Игътибар экраннарга. Сәлам дуслар, кышның карлары белән инде әлбәттә кулланып калырга кирәк. Без бүген сезнең белән тау чаңгысында таудан шуачакбыз. Һәм инде бүгенге кунагым белән таныштырасым килә. Татар җыры фестивале лауреаты, популяр автор башкаручы күпләрнең яраткан җырчысы Элвин Грей Радикил Якшин. Сәлам. Ничек синең хәлләр? Рәхмәт, Аллага шөкер. Менә саңгыла шуырга әзермен. Әзер син менә төгәл әзер инде бөтен әйберләрең киенеп тә килдең, башыңа алмагансың бугай. Баш менен капюшон, мен шәкәдә беразында башка кигәнем юк. Инде саңгыда инде мин соңгы тапкыр мәктәптә шуганым бар. Хәзер инде бүген Өйрәнәчәкбез синең белән. Ниһаять инде кирдек. Безгә әзерләп тә куйганнар арсар. Синең размерың нинди? минеке, наверное, ошы 43. Радик, шаңгыларны гына кия беләсеңдер инде. Кием беләм, вот йөргә инде, анысын әйтә алмыйм. Беренче сорап сиңа. Баядан берле Радик дим. Инде синең башка исемең, псевдонимың, стәхәллүсең Элвин Грей. Радик дисәң, уңайлымы сиңа? Уңайлы. Менә хәтта теге Фирдус Симаев Иван Грей дип йөртә мине. Әсенкәндә Элвин Грей ул проект, ул әйткәндә команда. Радикил Якшин ул бер ярсы. Инде Элвин Грейга килгәндә, анда инде командада бик күп кешеләр, музыкантлар, төрле музыкантлар, бик талантлы яшьләр. Мәскәү, Казан һәм Уфа арасында йөрисең бит инде гел. Миңа тыйыла, Казанда күбрәк ешрак буласың. Менә бүген дә нәрсә дип килдең? Нинди эшләр белән килдең Казанга? Яңа альбом, шулай ук татар телендә, һәм параллель башкорт телендә, һәм инде рус телендә. Язам. Һәм шуның өчен генә мин әлеге вакытта Татарстанда йөреп ятам. Әтиләрең бай, әти-әниләрең бай, сиңа ярдәм иткәннәр, син үзең теге тырышмыйча гына шулай популярлыкка ирештең диләр. Менә аның турында бер-ике сүз әйтеп кит әле. Шул слухтарда аскым килә, әсәкәндә минең гаиләм бик тә ябай кешеләр. Ничә әйткәндә, атаем инде 12 яшьтән безнең яктан, безнең арабыздан китте барды инде. 12 яшь булганда, инде
Ул атайым минең плотник булып эшләнә. Инде әнием плиточница, штукатур маляр, шул стройка буйлап эшләй. Инде ничек мин йыр монан шөгыльләнә башладым. Йыр өчен шөгыльләнер өчен дә күп акча кирәкми, просто тырышлык кирәк. Тырышлык күп эшләргә һәм инде тырышырга, йокламаска, күп эшләргә һәм бар нәрсә дә килеп чыга. Беренче акчаңны син димәк музыка белән эшләдең дип әйтергә буламы? Әйе, беренче акчаны музыка белән, чөнки мин 9 сыйныфта укыганда мәктәптә мин хәтта зарплата ала башладым. Син инде мәктәптән теге музыка гына язып түгел, справка белән чыкма, теге аттестат белән чыгып киттең инде. Әйе, аттестат алырга шүгүр бирделәр. Ишлеләр бармы соң? Бар 2 штук. Ә калганнары эшлеме? Ну, 4 тоже бар. Мин 11 класстан сыйныфтан соң инде мин МГПУ университетына укырга төштем. Психологка укып үтеп, һәм әлегә хәтта мин психолог, музыкант. Но хотя минем психолог вообще никакой, конечно. Радик, сөйләшүне инде монда тау башында озакка сузмабыз. Әйдә хәзер төшеп карыйбызмы? Сөйләшергә әйдә төшәйек. Киттек әйдә. Дебияс тауларында менә шулай инде кызык кына шудык. Радикның эмоцияларына карасак, бик ошаган буга яңа. Миңа вообще охшана, чөнки баягы әйттем, беренче тапкыр уже 15 ел үтте микән. Прямо мин бүген егылам. Сиңа карасаң инде үзеңне 18 яшьлек малай дип күренәсең, әйме? Сиңа инде күптәннән 18 түгел. 20-60 яшь, менә шул тирә. Менә бу яшь булып күрүнең сыры бармы? Минем бер сер бар, ул холодильникта эшләргә кирәк, кондиционер, һәм инде гелдә шундый суыкта яшәсәң, ошондый карларда йөрсәң, гелдә яшь булып каласың. Һәм инде гелдә дәртле яшәсәң, елмаеп. Гелдә җырлап бирсәң. Әйе, гелдә 18 яшьлек. Мин үземне шоколата дип йөртәм. Шоколата. Менә беләбез, бурындыкларың белән син гел алар белән вакыт үткәрергә тырышасың. Әле концертың 2 сәгатьтән артык бара. Аннан соң әле син тагын 2 сәгатьтән артык алар белән фотосессия ясасын. Менә моңа каян кеш аласың, армыйсыңмы? Ондый фотосессия кирәк, чөнки мин үземне лә исләйм, бәләкәй чакта инде күп йырсыларда карый торганым, һәм инде гелдә уларның яннарына барып, тотып карап, яннарына барып фото төшергә шундый мөмкинлекләр булмагайны хәтта кайбердә була торган. Һәм инде минем уйлавымча һәрбер концерттан соң кешегә якын булырга кирәк. Һәм бер уртакта булырга кирәк кеше белән. Шуңа инде минем өчен ул фотосессия кыен түгел. Анда бурындыклар арасында төрле кешеләр бар, кызлар да бар, егетләр дә бар, яшьләре дә төрле. Әбиләр, абилар да килә. Алар менә ни өчен килә синең концертка һәм нишләр алар анда? Чынлап та концертка моны 5 яшьтән 80 яшькә тиклем кешеләр килә. Һәм инде ул кешеләр аптырай әлбәттә, ничә бу дискотека йырлай, гелдә бип сикереп йөри торган малай. Минем җавабым малай. Сәйкендәй мәгънәле йырлар, йырлаһаң ул кеше төрле кешеләр таңларга
әзер чөнки безнең программалар ул тик дискотека түгел, хәтта тормышка өләтә торган йортлар бар. Фанатлар арасында инде күп кызлар. Менә хәзер синең йөрәгеңне яулаган кыз бармы? Кем белән булса да син очрашасыңмы? Менә дөресен әйт әле безгә. Кыз, минең йөрәгем кызым, ул минең Илһам. Илһам Шакиров түгел, Илһам. Шул музыка менән иртән торам, музыка менән йокларга ятам, музыка менән яшәйм, көне-төне музыка. Музыка сине ашата. Музыка ашата, юына музыка белән весь музыка. Музыка белән әле ничә еллар бетерергә уйлыйсың? Кайчан инде үзеңә гаилә барлыкка китерергә планда? Гилдә сикереп йөреп булмай инде бул тормышта. Һәм инде пландар әлбәттә бар, но әзгә соңгарак, чөнки минең уйлавымча хәзер мин үземнең менә гаиләм, әнием, апам, үземне аякка басырга тиешмен. Ир егет ул рус әйткәндә обеспеченный булырга тиеш, ул барсын да тотырга тиеш, гаилә һәм инде үй салырга. Һәм шуңа инде мин уйлап куйдым, 30 яшьтән башлап ныклап уйлап башлам. Но мин уже уйлап башладым инде. Чөнки аякка әкрен генә баса башладың инде. Аякка вакыт уза бит, вакыт картаябыз озаклап. Гаилә темасын калдырабыз. Мәскәүдә иҗат итәсең бит инде хәзер. Менә татар эстрадасы белән урыс эстрадасы ни белән аерыла? Аерылулар өчен әйткәндә күп. Башкортстанда яшәгәндә мин уйланым, миңа бу урын җитмәй. Бу шоу-бизнес бәләкәй. Түбә һәм инде мин шулай ук татар эстрадасын карый торганым һәм шулай ук карайм да мен шул да түбә. Мәскәүгә ни өчен күчеп киттем? Миңа шул шоу-бизнес дигән нәрсәне ныклап төптән белергә ине. Рәсәй як күп кешеләр белән эшләй башладым, күп яңа нәрсәләр аңлай башладым һәм инде сагыштыра башладым, әйтәм, әле безгә яраграк ул якка. Шуның өчен мин шунда калырга булдым һәм ныклап өйрәнергә булдым. Тик шуннан гына мин татар Башкортстан еще наклап ярдәләр ашаным һәм инде клиплар төшәшәм. Мәскәүгә күчеп киттем дә, минем анда хәтта музыкаль стиль дә әз генә үзгәреп китте. Ул әйткәндәй качество ягынан һәм инде бар яктан да. Менә татар эстрадасы Мәскәү Россия эстрадасыннан бераз теге яраграк дисең, әле үсергә дә үсергә. Бардыр бит аның яхшы яклары да. Менә нидер плюс яклары бармы? Бар, ул моңлы яклар, безнең яклар ул бик моңлы. Менә шундый ук моңлы борынгы җырларны хәзерге замандагы аранжировкалар менә эшләп була. Ну, шул фишкаларын калдырырга. Мәскәү эстрадасы белән Россия эстрадасы белән бик таныш булгач, инде синең арада инде әйтеп узылган Фактор 2, Краски, тагын бик күп артистлар бар. Аларны да безгә әйтеп уз әле. 5 ел эчендә инде мин күп Россия эстрада артистлары белән танышып киттем. Күп билдәле аранжировщиклар белән, менә кем Лепская эшләй, кем Нюшага, кем Дима Биланга. Ничектер килеп чыкты, мин Дима Биланның студиясына эләктем һәм инде анда мин 4 ел буе яшәп алдым. Һәм шуннан продюсер Нюшаның үзенә чакырдылар. Мин үзем әйттем, мин үзем эшләячәкмен һәм инде үч телдә җырлаячакмын. Ул рус, башкортча, татарча. Ради костюмнарыңа карасаң инде, алар синең теге кызыклы. Кайсы бердән карасаң әле бераз сәер дә дип әйтергә була. Бу костюмнарның дизайнын үзең уйлап чыгарасыңмы? Һәм инде кая җитештерелә бу костюмнар? Костюмнарны үзем уйламаем, чөнки аның өчен бар дизайнерлар. Шундый әйткәндә странный дизайнерлар. Үзем дә аптырап калдым, әйтәм, моны ничек киям? Ну, бер-беребезне аралашып торабыз, әйтәм, әйдә, бер чапкыр булсын шундый дизайн, шундый костюм кешне аптырырга кирәк бит. Безнең шулай ук дизайнерлар, кутирье. Улар инде үзенең магазин ачалар, озаклама. Шунда инде безнең костюм сымак киемнәр дә булачак. Дуслар, Радикны котлап китергә була. 16-нчы Татар җыры фестивалендә ул Гүзәлия белән иң яхшы дуэт номинациясендә җиңү яулады. Гүзәлия белән сезне иҗаттан башка нәрсә булса да бәйлиме? Нинди булса да мөнәсәбәтләр? Менә Мәскәүгә күчеп киткәч инде без оннан танышып киттек. Һәм инде мин белмәдем Гүзәлия автор бар икәнлеген. Һәм инде бер мәл мине дуслар танышып китте. Әйтәм, калай матур җырлар. Мәйтәм, бер ничә концертта очрашып та киттек. Һәм инде шунда ялап танышып киттек. Һәм шуны эшләй башладык. Бер нинди дә нәрсәне уйламагыз, без просто эшләнек, музыка, бер-беребезне поддерживать итеп концертларда. Моны сиңа шундый җыр, мәйтәм, әйдә безгә студияга. Һәм инде бергә эшләп шанык. Күп әлеге көнгә тиклем күп җырлар язылды. Күп матур җырлар әлеге вакытта хәтта концертта башкарылган. Һәм инде
бир мел ушундай жер келип чыкты, айда дуэт. Айда яздырдык, чынлап да дуэт ушундай хит болуп чыкты. Keyfim yüksekte, min sina kilemin. Dava sesinde bit, bek yaxşı bilemen. Jiri bulam, nur bulam, yanına ağlam. Benim son kimim var, yoğalmay sağlam. Jiri bulam, nur bulam, yanına ağlam. Benim son kimim var, yoğalmay sağlam. Кабатлап проектында син катнаштың инде Фирдус Тимаев белән. Ул синең җырыңны җырлады, син аның инде гомер үтә дигән җырны башкардың һәм минем уйлавымча уңышлы килеп чыкты. Проектка кадәр сез аралаша идегезме? Яисә инде проекттан соң гына шулай дуслык барлыкка килдеме? Сез инде хәзер братёк дип үзегезне йөртәсез. Чынлап та. Аңа беренче тапкыр мин Башкортстанда ул концертыма килгәне, безнең шунда солянка булганы. Ул үзе килде лә, "О, Юлиакшин, синең турында ишеткән бар, һәм инде шул вакыттан бирле без ныклап аралаша башладык. Һәм тагы шундый проектта безгә миңа тәкъдим иттеләр. Әйдә җырлайсыңмы? Мин әйтәм, "Вообще не вопрос." Җырлашанык, җырладык, шунда кызык килеп чыкты. Һәм инде әлеге концертларда көндә һәрбер концертта миңа Фирдус Тимаев гомер үтә дигән җырын гелдә сырлар. Айлар түгел, еллар түгел, гомер юллар бара матур, эшләр бизи, армас талмас, йөрәкләргә җимеш булып килеп керер гомер көзе, яшәп калыр, янып Хәзер инде сиңа үзеңә кагылган сорауларында яңгыратырмын. Менә сиңа карап торсаң, менә аралашудан ук сизелә, бөтен кеше белән син шундый дустана мөнәсәбәттә авыр түгелме? Һәрберсе белән менә шулай матур итеп сөйләшеп, инде чын күңелдән сөйләшеп. Минем өчен аралашу ул иң Акчадан да күбрәк. Әлбәттә, акча монда вообще еракта. Әйткәндә, аралашу ул минем өчен иң кадерле һәм инде аралашырга кирәк. Чөнки аралашуда аралашмасаң, бәлки шундый Элвин Грей да килеп чыкмас инде. Менә шундый теге моментлар булганы бармы? Тормышта сиңа теге янаганнары дип әйтәмсең, инде бераз теге чыгасың, машинаңның анда көпчәге төшкән, анда бераз кырып киткән, андый моментлар булганы юкмы? Була инде, һәрбер кешеләр андый моментлар була. Мин андый моментларда кеше күрәтмим минем өчен. Чөнки кеше тагын да әйтәм, елмаеп дәртләшергә тиеш. Ул һәрбер кешенең проблемалары бар. Һәрбер кеше үзенең проблемын күрсәтә башласа, дөнья вообще үлә. Алай булырга кирәк түгел. Һәрбер кеше үзе шым гына проблемаларын эшләсен дә, һәм инде артабан кешеләргә елмаю бүләк итсен. Позитив. Проблемалар бар инде ул. Һәрбер кешелә була. Уны ничектер түземлек белән үткәрергә кирәк. Һәм инде артабан икенче көн торып елмаерга кирәк. Менә Радик Юлиакшинның Элвин Грейның уңыш формуласы бармы? Ул әз җакларга, күп эшләргә һәм инде кешеләргә яктылык килтерергә, бер кашында көнләшмәскә, чөнки көнләшү ул аска төшә. Гелдә кешегә карап, моны үргә менергә кирәк. Моны кеше үргә менеп бара, кирәк. О, калай әйбәт, әйдә мин дә алай эшәргә тырышырга тиешмен. Радик, хәзер инде безнең әңгәмәне тәмамларбыз. Син безнең TMTV телеканалын караучы, яратып караучы дусларыбызга, тамашачыларга бәлки бер-ике теләк әйтеп калырсың. Әлбәттә, TMTV-ны карагыз. Шунекәндә бик тә ягымлы, бик тә якты кешеләр TMTV-ла эшләй. Һәм инде гелдә сезгә ингән сайын прямо рәхәт булып китә күңелгә. Инде сезгә, дуслар, караучылар, сезгә уңышлар, бәхеттәр, гелдә елмаеп яшәргә, гелдә яңа матур җырлар тыңларга, яңа клиплар TMTV аша. Һәм инде бергә булып яшәргә. Бәхетле булыгыз, TMTV. Элвин Грей, бергә! Пока-пока!
Шуның белән бүгенге яңалыклар тәмам. Моңаймагыз. Тапшыру бетү белән без бары тик сезнең өчен икенче яңалыкларны топлый башлыйбыз. Күрми калма. Һәр якшәмбе кичке 8дә шоу-без тапшыруы сезнең зәңгәр экраннар алдында көтеп калабыз. Шулай ук сез безнең ВКонтакте официаль төркемебездә һәм Instagram шелтәрләрендә яңалыкларны күзәтә аласыз. Әлегә сау булашабыз. Пока-пока.